Исәмісіз эфирда Адамнар вақыты, студияда Айзат Шаймарданов біздің ижад түркеме ботнаның төп вақиғаларын оларға білгіштер күзетуін һәм анализын тәқдим итәргә әзір. Күзнең сәяси шилләсе республика алдағы 5 елга дәүләт советын сайлый. Бөтен кирәкле технологик оборудованиелар алар инде участокта. Кемнәр китә һәм бу компаниягә белгечләр нинди билге куя? Понятие гражданин неотделимо от прав и обязанностей. Республика урып җыюны 4 миллион тонна ашлык белән тәмамлый. Җәйсез елның урагын нәрсә коткара? Яңасы шул калып куйдык бу ел. Аның файдасы бик тиде. Бу эсседә көзгә чәчүчеләр отармы? Дом күп быел мәйбәт. Кино тасмаларга төшерерлек тасма тарихы, ул заманның билгесез көндәшлеге, беркем ишетмәгән хатирәләр, тасмада калачак уникаль кадрлар. Мәскәүдә искә төшерә бөтен Россия фотографлары, искә төшерәләр шул пленканы. Авыл эшмәкәре булырга хыялланган шәһәр егете ялан кырга казык кага. Град опасно и в первую очередь водные заморозки. То есть водные заморозки могут утурить вообще все на один сезон полностью. Татарстанлыларга тагын 10 елдан үзебезнең виноград ашатырга җыенган фермер безнең репортажда. Дүшәмбегә Татарстан амбарларында 4 миллион тонна ашлык булачак. Бу узган елгы 3 миллион 600 меңнән сизелерлек артык. Димәк, республика үзен икмәк белән кирәгеннән артык тәэмин итә. Узы баручы атнада 4 район уракны инде тәмамлады. Беренчелек Нурлатта, аларга Апас, Кайбыш, Эзәй кушылды. Башкаларның да озак көттермәвендә шик юк. Синоптиклар тагын бер атнага температура 20 градустан төшмәгән җылы көннәр вәгъдә итә. Фәнгә таяну вакытында һәм сыйфатлы башкарылган агротехник чаралар һәм әлбәттә кыр батырларының тырыш хезмәте һәр гектардан 30-40 центнерга кадәр уңыш алырга мөмкинлек бирә. Гөлнар Сайфетдинова уракның соңгы талпынышын күзәтте һәм кызыклы гына мәгълүматкә юлыкты. Ормый талмый эшләүнең алтын җимешләре бу. Нурлат игенчеләре уракны беренче булып тәмамлап, Рөстәм Миңнехановка телеграмма юллай. Комбайнчылар, барлык ашлыкны ташучыларның шундай җитез уңган булып эшләү аркасында урып җыю эшләрен вакытында республикада беренче булып тәмамладык. 32 мең гектардан артык бертекле һәм кузаклы культура игеннәрен җыеп алуга ирештек. Атна ахырында Нурлатлыларга кушылып Апас, Кайбыш, Зәй районнары игенчеләре дә җиңел сулап куйды. Башкалар да эзгә басып килә. Балташ кырларыннан бөртеклеләрне киләсе атна башына җыеп алырга ниятлиләр. Бүгенгә барлык мәйданның 10% калып бара. 20 хуҗалыкның яртысында эш бөтенләй тәмамланган иде. Алда чират кукуруз, күп еллык үләннәр һәм рапска. Урып җыйнауның башында безнең һава шартлары күпмедер куркытса да инде ахырдан барыбер безгә Аллаһ Тәгаләнең ярдәме дип әйтергә кирәк, көннәрне бирде. Балташның Арбыр авылында бөртеклеләрне җыеп бетергәннәр. Район буенча күрсәткеч 33 булганда, монда уңыш гектарыннан 45 центнер. Ашлыклар дымлы кайтты. Аларны инде киптергә туры килде. Амбарный хозяйствобыз көчле. Яңасы шул калып куйдык бу ел. Аның файдасы бик тиде. Хәзер күп еллыкларны суктыра башлаганнар, люцер урлыгын җыялар. Ул үзләренә дә, сатуга да комбайнчыларның эше җиңеләйгән инде. Яз көне тракторда урак җитте, комбайнга күчәбез, көз көне тагы тракторга күчәбез инде. Шулай һәммәдә җирдә эшлибез. Люцерна суктак, Алла бисә бетә инде. Быел алган ашлык үзләрендә саклана. Сатуга дигән сразу теге мәшәкать әзрәк булсын дип, монда әзерләп куябыз сразу. Тюростына була бу калганнары теге семиналар барда уже амбарларга кирип бетте инде. Тары бит касып пешердек. Аны без тәтлек белән һәм кәресте салат белән сибәрбез. Ул арада кыр батырларына кайнар ризык әзерләнә. Хезмәткәрләргә дә үзләренә дә уңайлы булсын өчен яңа усул уйлап тапканнар ашсыз осталары. Ашханәдән үк савытларга тутырып чыгаралар. Казанда моны ланчбокс диярләр иде. Тәлинкә белән ашатканда басу буйлап йөгереп җөргәндә хайран озак китә, ашау суынадыр ие. Хәзер инде ашауларыбыз кайнар килеш бар аларга. Урак өстендә 25 кешегә, хәзер 15ләп игенчегә кырга ашарга чыгаралар. Барабыз басуга, берничә урынга. Беренче тукталыш җир эшкәртүче Илсур абый янында ланчбоксның уйлылыгын сизеп өлгергән инде. Үзеңә утырып башлыйсың. Март соңракта утырып башарга була инде. Алнарак кисә әзрәк бер сәгать йөргәннән соң ашарга була инде. Бер үзләре эшләүчеләр янында шундый контейнерлар калдыралар, күп кеше булган җирдә элеккечә тәлинкәгә салып бирәләр. Яңалыкны да уңай кабул иткәннәр, арып эшләгәндә ничек тә тәмле диләр. Кырларга үз эшчән артистлар да чыга, таңнан төнгә кадәр эшләүчеләрне ял иттерәләр.
Буаның коммуна хуҗалыгы басулары менсә уңыш шулай ук яхшы, гектарыннан 43 центнерга җитә. Иң кимендә 600-700 сум барабыз инде. Иң күбендә шул 1000 була. Басуларда урып җыю белән бер рәттән туңга сөрәләр, көзге культураларны чәчәләр. Чәчү өчен уңышлы ел. Дым күп быел, дым әйбәт. Аксу авылында бәрәңге алалар. 30 гектар чәчтек без бәрәңгене. Инде ха бәрәңге инде безнең 1-2 гектар гына калып бара. Бәрәңге өмәсенә авыл халкы гына түгел, күрше Чувашия Республикасыннан да киләләр. Монда булышырга килдек инде сурга. Бездә 50 гашан дусларда. Икенче бер фермер басуда кишер җыя, халык күп. Уңыш узган елгыдан азрак булганга гына бераз кәефләре киткән. Шушы басуда алдагы елны 60 тоннага хәтле чыккан иде. Менә быел инде 20 тонналар гына чыга инде. Сирәк булганлык белән ат хутка туры күп чыга. Биектауның бөрле җәмгыяте кырларында 200 гектар бәрәңге үсеп утыра, 6 сортта. Быел бик күп. Субханалла инде. Көненә 100 тоннадан артык. Бер көн 140 тонна бәрәңге алсын. Биредә бәрәңгене орлык өчендә ашарга да үстерәләр. Яңгырлы ел булгач хәстәрен күрергә туры килә. В среднем бәрәңгегә бер 5 тапкыр препаратлар белән керәләр. Быел уже без 7 тапкыр кердек препаратлар белән. То есть аның сохранности, авыртудан, уже бөтен вредительләрдән. Ике атнада эшне тәмамларга җыеналар. Бәрәңгенең күп өлеше әлегә складларда саклана. Бүгенге көндә бәяләр 7 сум, 8 сум бәрәңгенең начар дип тә әйтеп булмый. Шуңа күрә бәрбер без күп партиясын тырышабыз инде кышка таба калдырырга. Җир кешесе бертөклеләр белән бергә бәрәңге яшелчәне җыя, саклауга куя, сата, әмма барыбер төп игътибар беренчел икмәккә. Бөгелмә, Тукай, Кама тамагы, Әлмәт, Мензелеск районнарында бүген иң күп суктырылмаган мәйданнар кала бирә. Гөлназ Сайфетдинова, Айсылу Нигъмәтҗанова, Рәмзил Гарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Алар да үз уңышын дүшәмбе белән чик. Татарстан соңгы 3 айда Дәүләт Советына сайлау шаукымында яшәде. Менә тавыш бирү көне килеп җитте. Республикада 2811 сайлау участогы. Монда 3 миллионга якын сайлаучыны көтәләр. Участоклар иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр ачык булачак. Белгечләр халык күп килер дип фаразлый. Әйтик, быел тәүге тапкыр тәкъдим ителә торган мобиль сайлаучы хезмәтеннән Татарстанда инде 30 меңгә якын кеше файдаланган. Димәк, тавыш бирүгә битараф булмаучылар күп. Әзерлек ничек барды һәм быелгы сайлауның үзенчәлекләре? Рания Абдрахманова. 2,935,411 сайлаучы, 2811 сайлау участогы 20 меңгә якын күзәтүче. Татарстан Дәүләт Советына сайлау шундый масштабта узачак. Инде иртәгә 7-дән республика халкы үз мәнфәгатьләрен кемнәр кайгыртачагын хәл итәчәк. Безнең бүгенге көнгә бөтен сайлау участоклар 8 сентябрьгә әзер. Комиссия әгъзаларын без өйрәттек. Бөтен кирәкле технологик оборудованиелар алар инде участокта. Бюллетеньләрне без Идел пресста бастырып иттек, районнарга тараттык. План буенча әзерлек бар. Быел парламентта депутат булырга 429 кандидат дәгъва кыла. 229-ы бер мандатлы округтан, 200-ы партияләрдән. Сайлауда 7 партия катнаша. Менә шушылар инде безне менә бүгенге көндә бөтенесе бюллетеньга керелделәр. Алар Дәүләт Советындагы 100 урын өчен көрәшәчәк. Бер урынга 4 кеше дәгъва кыла дигән сүз. Татарстан парламенты республиканың төп канун чыгару органы. Ул 5 елга бер сайлана. Инде 95-нче елдан бирле. 5-нче чакырылышта эшләгән 100 депутатның 47-се 6-нчы чакырылышка үз кандидатурасын тәкъдим итмәгән. Алар арасында әйтик инде 30 елга якын депутат булган Разил Вәлиев юк. Шулай ук яңа чакырылышта без Бөтендөнья татар конгресс рәисе Ринат Закиров, Татарстанның халыклар дуслыгы ИРТ директоры Ирек Шәриповны күрмәячәкбез. Аның каравы шактый олпат, абруйлы яңа состав дәгъва кыла. Бүген тынлык көне булганлыктан без аларны атамыйбыз. Гомумән тыныч барды. Гомумән сайлау алды кампаниясын сәясәт белгечләре тыныч барды дип бәйли. Моны берничә сәбәп белән аңлаталар. Беренчедән, Татарстан президентының, Татарстан җитәкчелегенең әле абруе югары, Казанның авторитеты югары, халыкара чаралар үтә, матурая тормыш. Икенчедән, бөтен илдәге хәлгә караганда Татарстандагы шартлар әйбәтрәк дигән тәэсирдә бар. Өченчедән, сәяси һәм социаль бәхәсләргә катышырга теләмәү сизелде. Әмма шулай да кызыклы тенденция сизелде ди Ремзил Вәлиев. Быел татар теленә әһәмият бирүче фикерләр ешрак яңгыраган. Кайбер фиркаларның татар мәнфәгатенә мөрәҗәгать итүе. Мәсәлән, татар телен яклыйбыз,
хакимиятта татарны яклаган кануннар кабул итәбез. Бу алымаларга ни кадәр ярдәм итәр, инде дүшәмбе иртән беләчәкбез. Шунысы ачык, сайлауга килүчеләр саны буенча фаразлар быел бик югары. Ул гомум Россия күрсәткеченнән 20%-ка зур булырга мөмкин ди политологлар. Сайлау комиссиясе бер сан китерә. Яңа мобиль сайлаучы сервисыннан бүгенгә 30 меңгә якын кеше файдаланган. Кеше әлеге эшкә вакытын багышлаган икән, димәк ул 80%-ка киләчәк дигән сүз. Понятие гражданин. Гражданин сүзе хукук һәм бурычлардан аерылгысыз сайлауларда катнашу. Кешенең төп бурычларының берсе хукукы да. Сайлауга килү үз фикереңне әйтүнең әһәмиятле мөмкинлеге. Быелгы тавыш бирү иң чистасы да булырга ошаган. Участокларда гомумән алганда 20 меңнән артык күзәтүче эшләячәк. Аларның 3 меңен иҗтимагый палата әзерли. Мы видим, как идут дебаты. Без дебатларның ничек баруын күзәтәбез. Партияләрнең мәгълүмати роликларын күрәбез. Барысы да закон буенча бара. Шуңа күрә 8 сентябрьдә сайлау турындагы кануннар үтәлмәс дигән шик бөтенләй юк. Моны ышанып әйтергә мөмкин. Иҗтимагый күзәтүчеләрнең махсус ситуатив үзәге бар. Анда юрист, эксперт, консультантлар участокларда булган хәлгә хокукый бәя бирәчәк. Моннан тыш сайлауларны партияләрдән җибәрелгән 15 меңгә якын күзәтүче дә карап торачак. Бердәм Россия белән Рост партиясе республикадагы 2811 участокка да үз вәкилләрен җибәрә. КПРФтан 2762 күзәтүче, ЛДПР 2356 кешене укыткан. Россия коммунистлары белән Гадел Россияләрнең күзәтүчеләре 1600 һәм 1500. Россия пенсионерлары партиясе 1000 кешене җәлеп итә. Участокларда бер мандатлы округтан булган кандидатларның күзәтүчеләре дә эшләр дип көтелә. Шулай ук иҗтимагый палатада һәм үзәк сайлау комиссиясендә кайнар линияләр эшләде. Үзәк сайлау комиссиясендә әйтик 3 ай эчендә халыктан 1 меңнән артык мөрәҗәгать килгән. Алар нигездә участок кайда икән, сайлау көнне теркәлгән урында булмасам нишләргә ише көндәлек сораулар. Проблема буенча шалтыратмыйлар менә күбесе инде шул организационный вопросы буенча. Сайлауга гына түгел, бу көнне булачак бәйрәм чараларына да әзерләр. Казанда әйтик тавыш биргән өчен махсус беләзек таратачаклар. Сайлаган өчен бирелгән беләзекләр ярдәмендә бу көнне җәмәгать транспортында бушлай йөрергә мөмкин булачак. Моннан тыш сайлау участокларына кадәр 40 өстәмә автобус җибәреләчәк. Алар ярдәмендә Казан арена стадионына кадәр барып җитәргә мөмкин, чөнки төп чаралар шушында булачак. Әлеге мәйданда стритбол зонасы, экстрим мәйданчык, батутлар һәм төрле остаханәләр булачак. Җырларга яратучылар өчен халык караокесы, хәрәкәтләнергә яратучылар өчен бию студиясе эшли. Моннан тыш әдәби ишек алдында шигырьләр тыңларга һәм сөйләргә мөмкин булачак. Бу көндә киң масштаблы концерт программасы көтелә. Танылган артистлар чыгыш ясаячак. Бәйрәм кичәсенең төп йолдызлары Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов, Россия эстрадасыннан Ночные снайперы белән Любе төркемнәре чыгыш ясар дип көтелә. Шәһәр районнарда 5 меңләп полиция хезмәткәре тәртип саклаячак. Моннан тыш республиканың гадәттән тыш хәлләр министрлыгының 2000 ярым хезмәткәре кизү тора. Шулай ук медицина оешмалары да көчәйтелгән режимда эшли. Бүтән Татарстан буйлап сайлау участоклары барысы да бер вакытка кичке сәгать 8-гә кадәр эшләячәк. Һәм инде атна башында парламентка узган депутатлар һәм партияләр исемлеге билгеле була. Димәк, нәкъ бер атнадан, нәкъ шушы вакытта һәм шушы урында без Татарстан дәүләт советының яңа составы белән таныштыра алачакбыз. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бу сайлауда бер атнадан Татарстан тарихына язылачак, ул бай безнең. Нәкъ бер елдан республика ТССР оешуның 100 еллыгын зурлап билгеләп үтәчәк. Без бу юбилейга багышланган сюжетлар циклын башлыйбыз. Бүгенгесен тасма итеп тизәрбез. Сүзебез 88 еллык данлы тарихы булган тасма. Фото һәм кино тасмалар чыгаруучы оешма турында аның тарихы ул СССРның фото һәм кино сәнгате тарихы гына түгел. Ул ил күләмендә яулап алынган дәрәҗә, шәхесләр һәм үзенчәлекле хатирәләр тизмәсе дә. Айгөл Бәдретдинова. Нәкъ шулай 44 еллык завод ветераны Виктория Митянина тасмага беренче тапкыр эшкә килә. Хәзер исеме Химград, әмма җисеме шул ук. Очень полюбила завод. С первого взгляда. Это была любовь с первого взгляда. Шулай булмыйча 1965 елда тасма чәчәк ата продукция күләмен арттыра. Яңа төр фототехник пленкалар, радиография материалларын, техник желатин, прецепиат җитештерә. Мондый продукция Россиядә бүтән булмый. Көмеш эшкәртү цехы эшчесеннән башлап фотоэмульсия синтезы бүлеге башлыгына кадәр күтәрелгән Виктория Митянина тасма хакында иң җылы хатирәләрен саклый. Окно открыто, и весь поселок Левченко с нашего 8-го этажа был виден. Был май, цвели сады, и вот это небо, и вот это
счастье, что я фасую эмульсию, и что мне это нравится, вот оно сохранило вот эту любовь к тасме на всю жизнь. Совет чорында кинопленкага ихтыяж арта Украинадагы заводлар ябыла, шул чорда тасма Россия һәм Берләшкән Дәүләтләр Бердәмлеге илләрен пленка белән тәэмин итүче бердән бер оешма була. 40-нчы елларда коллаксилин, сугыш вакытында аэрофотопленкалар, 70-нчы елларда СССРда бердән бер ферромагнит порошок җитештерелә. И все знали, если татарин приехал, он привезет что-то необычное. 50 ел гомерен кинематографка багышлаган Николай Морозов тасма заводының экспериментларында шәхсән катнаша, хәтта космоска очачакларын беренче белә идек ди. Космос сәнәгатен генә түгел, бөтен ил операторларын һәм фотографларында уникаль сыйфатлы пленкалы итә тасма, чит илләрне көнләштереп. Собирались в просмотровый зал все ребята, друзья операторы, а потом в общежитии всю ночь обсуждали, а как же это? Я говорю, да потому что тасма, ребята, это такие пленочки. После А2 пошла пленка сперва засекреченная, а потом в Авгик приезжаешь, а ты тип 17 привез? Тип 17 пленка была, это же самый писк. Вы знаете, какая у нее была чувствительность? Если бы не было тасмы, то не было возможности экспериментировать. И вообще наша жизнь была бы не такая красочная и такая успешная. Әлеге фильмында тасма пленкасына төшерә ул. НЛО белән бәйле күренешләрне күз күрмәсә дә тасмага эләгә иде ди ул. Рудольф Нуриев әйбәт кенә чыкты шул пленка. Татар-информ фотокорреспонденты Рамил Гали да уникаль кадрларын тасмага төшерә. Күләгәдә дә йөзләрне ерактан танырлык, цифрда моңа ирешә алмый ди. Ул 25 километр тасма пленкасын кулланган. Безнең бөтен фотографлар, Мәскәү фотографлар, бөтен Россия фотографлар хәзердә искә төшерәләр ул пленканы. Күп кемеше шунарга качествосы ул пленкалык бик әйбәт. Мин Мәскәүгә килгәч, бөтен ниләр кодеклар, фуджилар, бөтенесе минем җанга чабалары. Тасма заводы җитештергән продукция безнең телеканалның фондларында да саклана әле. Менә мәсәлән 94 елга кадәр Казан телевизион студиясендә фильмнарны нәкъ шушындый тасмага төшергәннәр. Әлеге рулонның авырлыгы 2 килограммнан артык, әмма анда нибары 10 минутлык фильм гына сыя. Для нашей студии телевидения это было удобно тем, что свой завод, все проблемы, какие возникали при кинопроизводстве, то есть все новости снимались на кинопленке. 70-нчы елларда тасма комплексларына чит ил җиһазлары кертелә, технология яңара. Чем отличалась Казань от других городов страны? Тем, что у нас не было дефицита с фотопленкой. Всегда в магазинах мы могли купить фотопленку стандартная, это фото 65, фото 130, фото 32, они всегда были в наличии. В других городах страны был с этим дефицит. КамАЗны тизгәнне, Альметьевский нефтләрен күбәй берен төшердек без. Барысында тасма. Тасма инде ул вакытта тасма. Икенче шәһәрдән килеп сатып алалар ди безнең. Үткәннәргә рәхмәт белән, киләчәккә ышаныч белән. Бүген дә тасма заводының шигәре шундый. Катлаулы 90-нчы еллардан соң предприятие кризис кичерә, әмма тарихын саклый. Хәзер монда 2006 елда булдырылган Химград тасма үз эшен дәвам итә. Новая производственная линия тасмы, которая была запущена в 2014 году с участием президента нашей республики Рустама Эргөлевича. 2014 елда территориядә азык-төлек терү материалларын җитештерә башлыйлар. Ачылышта Татарстан президенты катнаша. Компетенцияләр буенча федераль үзәктә эшне югары бәяли. Кабат Россиядә беренчеләрдән булып тасма предприятиесе 80 миллионлык займ ала. У нас на предприятии функционирует два производственных потока. Мы выпускаем для отраслей нашей промышленности светочувствительные материалы. Потребителями этой продукции являются предприятия газовой, нефтяной отраслей, предприятия крупного машиностроения, предприятия атомной отрасли. Мы изготавливаем продукцию для предприятий Министерства обороны. Хезмәт җитештерүчәнлеге арта. 5 ел эчендә бу күрсәткеч тагын 25%-ка күтәреләчәк. Бу эшчеләрнең җитәкчелек белән аңлашып эшләү нәтиҗәсе. Димәк, тасма үзенең күркәм традицияләрен дәвам итә. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Тасма ТССРның йөзе кашы зур бер чорының тарихи бизәгенә үрелде. Менә яңа Татарстан тарихына да язылырлык яңа проектларыбыз бар. Моңарчы без Кырым, Кавказ, Урта Азия якларында гына үсә дип белгән виноград йөзем безнең культура булу өчен дә ваклы. Республиканың асыл егетләре төньяк зонада виноград үстереп аны җылы җирдә җитештерүчеләр сафына басмакчы. Хәзер үзегез инанырсыз. Яланкырда бернинди тәҗрибәсез башланган эшләре инде бүген җимеш бирә. Уңыш сыры, сату алу мәсьәләләре һәм яңа кәсеп турында Фәйрүзә Мәҗитова беренче виноградчы фермер янына барып белде. Бусы сорт Арго. Моның нинди плюс бар шул сортның, то что лоза вызревает без проблем. Мне уже коричневеет, күренеп тора мне уже. Бу кишмиш лучистый, аның әле окраскасы не полностью җиткән инде монда. Это сорт эталон.
Но и видок у него, да, как эталон. 80 төрле сорт яшел, кызыл, кара, ал. Рәт-рәт булып тезелеп киткән йөземнәр Кама Тамагы район үзәге янындагы кырда үсә. Безнең яклар өчен яңа җимеш бу. Үстерүчесе авыл эшмәкәре булырга хыялланган шәһәр егете. Ничек сез монда менә шул чип-чиста кырда шундый виноград үстерү өчен башлап җибәрергә булдыгыз? Ничек килеп чыкты ул гомумән? Ну, качандар уйда бар иде, то, что сельхозбизнесом заняться. Но потом это когда-то ушло в далекий ящик, как говорится, да? И она так получилось, что, короче, когда по дороге ехал на машине, увидел плакат с продажей земли в другом регионе, там, не здесь, не вообще, то есть. И вспомнил то, что что-то я там хотел. И я нас задумался, не сошляря, не стал тут реганда, кишерманда, картошку манда, еще что-то. И вспомнил, что у меня бар друзья инды, которые выращивают виноград. Созвонились, обсудили. Вот. И шлайки тинду, анасын жиризлер атында, мне камский ажитты менде, мында таптым. Шул танышларыннан үсентеләр сатып ала. Хәзер монда 2500 төп бар. Утыртканның 2нче елында ук җимеш бирә башлыйлар. Ә виноград уңышы 5 елдан соң яхшы була икән. Демәк, киләсе елга монда да шактый уңышка өметләнәләр. Виноград бит ул как инвестиции больше. Мы клубнику нататала, шул елны, допустим, стараются уже вернуть, допустим, вложенные деньги инде. А виноград мы утратасың, эти елки тәсең. И где-то что-то упустил. Там пасники не добирал, уже развитие приостанавливается, не так растет, как надо, допустим. Виноград өстерүнең 1000 төрле нечкәлеге барлыгын ул үзе тотынгач кына белә. Алган җиренең авышлыкта булуы отышлы, ә менә һава шартлары фермерны еш кына куркуга да сала. Вот именно погодные условия не дошел, виноград опасно, и в первую очередь возвратные заморозки. То есть возвратные заморозки могут утрясти вообще все на один сезон полностью. Виноград турында барысын да белергә интернет һәм чит төбәкләр тәҗрибәсе ярдәм итә ди фермер. Чөнки бездә барып, күреп сорашырга, булай күпләп үстерүче юк. Уңыш яхшы чыксын өчен вакытында суын сибеп, яфракларын кисеп, авырулардан коткарырга кирәк. Опрыскивание, допустим, от болезни, чтобы ничего не заболело инде. Шинардан тыдында все, и потихоньку уже каждый год мен учился, то есть и вот получил то, что получил. Бу бизнеска ул 5 миллион сумга якын акча кертә. Шуның 1 миллион ярымы эш башлаучы фермерга бирелә торган дәүләт ярдәме. Калганы үз куллары белән. Ачык кырдагы куакларны бәйләргә, баганаларны да үзләре ясап утырта. Төзелеш эшләрен әтисе Ришат абый башлап йөри. ПГС, ком кушам, цемент. Шулай формайтам да. Дөрмишалкада 2 суткадан чыгарам, нәшулай. Улының виноград үстерә башлавын белгәч тә, әти кеше җаны тәне белән ярдәм итә башлый. Әти сүзе бер була. Улым тырышсак була дидем. Каршы килмәдем. 2,5 гектар җирдә 4 эшлиләр. Шулай ук сарай төзеп гомер итәләр. Шәһәрдә яшәгән гаилә тормыш көнкүрешен тамырдан үзгәртеп, каладан авылга күченеп кайта. Айратка дусты Илдар да булыша. Аның кулыннан кайчы төшми дә диярлек. Убираем пасынки, допустим. Хәзер без виноградның ян ботакларын алабыз, алар бөтен көчне тамырга бирергә тиеш. Мин элек суши барда пешекче булып эшләдем. Минем өчен дә бу яңа хезмәт. Айрат чакыргач монда килдем. Бергәләп башкарып чыгарбыз дип уйлыйм. Биеклеге 2 метрдан артык. Монда яшь куаклар да бар. 4 ел элек утырткан виноградлар да бар. Алар быел шактый гына уңыш биргән. Әйтик, бер тәлгәшнең авырлыгы 2 килограммнан артык. Ә менә монысы кило ярымга җитә. Виноградларны алдан җыймыйлар, сорап килүчеләргә сабактан үзеп бирәләр. Без барында килүчеләр булмады. Ә еш кына монда туристлар килә икән. Алар җирле виноградны теләп сатып ала. Пока без сатабыз моннан. Туристы приезжают, киләләр инде, и местный халык инде килә тоже, алар Казаннан ким килә, шулай керәләр, алар с куста кисеп бирәбез, алар пробуют, оценивают. Бу җиләкләрнең тәмен үтеп барышлый президент Рөстәм Миңнеханов татып карап, телефоннан төшереп алган. А что мы это где-то в другом месте покупаем? Вот, примерно, у меня берите, конечно. Президент өчен бу яңа тәҗрибә булган. Яңа эш башлаган фермерга эшне дәвам итү өчен шартлар булдырабыз ди ул. Ә фермерның үз хыялы. Ул бу урында теплица булдырып, виноградларын җил яңгырдан сакларга тели. Әлегә алар ачык һавада, җаны тәне белән үз эшенә мөкиббән киткән фермер тәрбиясендә әйләнә-тирәнең бизәге булып үсеп утыра. Кама Тамагы районыннан Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Булганнан була диләр. Ә без тамамлауга барабыз. Һәм әйдәгез атнаның гаҗәп хәлләре, күренешләрен һәм шәхесләрнең эш гамәлләрен күздән кичерик. Кадак. Исәнмесез.
Сәяси хомлыкта Трамп белән янәшә тагын бер кызыклы персонаж бар. Британия премьеры Борис Джонсон. Ул Америка президентына кыяфәте буенча гына түгел, хылкы буенча да ошаган. Менә ул, таныш булыгыз, чыбыкта эленеп тора. Әле Лондон мэры булып эшләгәндә, ватык аттракционда эленеп калган иде. Шактый югары, сәнәк белән дә төртеп төшерерлек түгел. Бу көннәрдә Британия парламенты кайнаган казанны хәтерләтә. Мәңге бетмәс Brexit темасын шәйнәшәләр. Шәйнәшәләр дигән тупас фигыльне куллануым урынсыз түгел, чөнки бәхәс үзара мыскыл итүләргә кадәр барып җитте. Джонсон көндәшен хлорлы чебеш дип атады. В этом зале я вижу только одного хлорированного цыпленка, и он сидит на скамейке напротив меня. Бу илдәге парламентта шундый гадәт бар. Сенаторларга нидер ошамый икән, алар «Эй!» дип дәррәү кычкыралар. Сезгә ничектер бу тавыш дрессировщица Мөнира апаны хәтерләтә миңа. Дөрес, ул хлорлы чебешләр буенча түгел, каз бәбкәләре буенча специалист. Дрессировщица Мөнира апа үзенең казларын шайтырып өйрәтеп бетергән. Бер атна уку тамам. Көзге каникулларны көтү бер атнага кимеде. Белем көне җиттеме, бәйрәм линейкаларыннан кызыклы видеолар пәйда була. Хәтерләсәгез, узган елны мәктәп балаларына шушы шардагы кебек билгеләргә генә укырга дип теләгәннәр иде. Бу елда булган кызыклар: Воронежда мәктәп укучыларына пистолет төбәгәннәр. Тольяттидагы 1 сентябрь рукопашка номеры белән башланып китә. Балаларны мәктәп тормышына ныклап әзерлиләр булса кирәк. Краснодарның 11 мәктәбендә 4 линейка булган, чөнки монда 1 сыйныфлар гына да 24 штук, шанасызмы? 1 адан башлап, 1 шыга кадәр. Алтын медаль Чиләбедә. Монда укучыларны котлап, менә шушындый җыр башкарганнар. Сүзсез калдым. Уку башлану белән Бауман урамында балалар белән акчага фотога төшүче жануарлар да активлашты. Алай гынамы соң, бәяләре дә арткан. Элек 100 сум сорасалар, хәзер 300 ди. Кризис, инфляция. Интернет аралашудан күренгәнчә, бу хәйләкәр хайваннардан зыян күрүчеләр бик күп булып чыкты. 1-2 сабый өчен хәтта 1000 сум калдыручылар да булган. Тыяклы эшмәкәр башта синең балаң белән шаяра, фотога төшә, аннары менә сиңа кадагый бәясен әйтә. Хайванлык бу валлаһи. Акыллырак кеше әлбәттә моңа алданмый, әмма югалып калучылар да күп. Сак булыгыз, алдан бәясен белешегез. Март айында полиция хезмәткәрләре законсыз эшмәкәрлек өчен ишәкне тоткарлаганнар иде. Менә зебра һәм ат ни өчендер һаманда федераль розыскта түгел әле. Осел. Ну да. Значит, это он меня... Он! А я думала... Нет, он... Бүгенге адымнар тамам, киләсе шимбәдә без яңа атнаның вакыйгаларын һәм аларга күзәтү тәкъдим итәрбез. Сау булыгыз.